Казан дәүләт казна дары заводы үз эшен 1788 елда башлап җибәрә. Шуннан бирле ул күп төрле дары чыгара. Стрелковое оружие, малокалиберный артиллерия. Тумышы белән Саба районы кызы Айгөл Галимуллина үзе эшли торган дары заводының шал тарихын да хәзерге максатны да яхшы белә. 12 ел элек икеләнеп кенә монда инженер булып эшкә урнашкан. Бүген инде ул үзәк лаборатория җитәкчесе. Безнең лабораториядә 60% яшьләр. 35 яшькә кадәр. Яшьләргә монда эшләргә ошый. Современ яңа төрле оборудование. Заманча оборудование. Әкренләп барысы алыша. Коллектив турында. Дусмалар ничек кирәк? Коллектив дус. Безнең коллектив бик дус. Монда үз тормыш бара. Сәгать 9-да безнең зарядка. Үзең белгәнне башкаларга өйрәтү заводтагы төп шигырьләрнең берсе. Наилә Валиева монда 40 елга якын эшли. Бик күп белгечләр аны устаз буларак хөрмәт итә. Институтны бетерәм дип, уже кушалар обязательно специальность буенча эшләргә дип. Шуңа инде шуңа күрә инде моны ничек шулай килеп чыктым. Именно бу заводка кирдем. Уже кергәч инде эшләрем бик шаган миңа, шулай эшләп калдым. Коллектив безнең, конечно, бик шәп. Бик әйбәт, бөтенсе яшь кызлар да бар, олы кызлар да бар, но күбесе инде тыңлыйлар, эшлиләр, самое главное. Казан заводында оборона һәм башка юнәлешләр өчен 300-дән артык төр продукция җитештерәләр. Эш урыннары заманча җиһазландырылган. Яшьләрне җәлеп итәрлек уңайлыклар күп. Ашау һәм арендалы торак өчен хезмәт хакына өстәп тагын акча түлиләр. Хәзерге вакытта без Казан дары заводының үзәк лабораториясендә бу бик әһәмиятле һәм җаваплы объектларның берсе. Әлеге коллективта гына 60-ка якын кеше эшләй һәм алар бу заводта җитештерелгән продукциянең сыйфатын ачыклау өчен көненә 60-ка якын тикшерү уздыралар. Илмира Слепова бу коллективта иң яшь белгечләрнең берсе. 2 ел элек техникумны тәмамлап дары заводына килгән. Хәзер монда эшли һәм югары белем ала. Я искала работу и наткнулась на эту вакансию. Мин эш эзләп йөри идем, шуңа игъланга юлыктым. Килдем, ошады, биредә эшләү, карьера үсеше һәм белем алу өчен дә мөмкинлек бар. Хәзер заводка 2000-гә якын белгеч кирәк диләр. Аппаратчылар, җиһаз ясаучылар, лаборантлар, слесарьлар һәм механиклар таләп ителә. С 1 сентября у нас планируется минимум. 1 сентябрьдән эш тәҗрибәсе булмаган аттестация үтмәүче хезмәткәрләр дә 40 000 сум хезмәт хакы алачак. Аттестация узганнан соң мөстәкыйль эшли башлагач хезмәт хакы 60-80 меңгә җитә. Монда сүз безгә бик кирәк булган аппаратчы, тыгызлаучы кебек һөнәрияләре турында бара. В самостоятельной работе у него уже будет порядков от 60 до 80 тысяч. Лаеклы хезмәт хакы алып эшләргә дә тәҗрибә туплап белемне арттырырга да була. Эш графигы 3 сменалы, вакытыннан алда пенсиягә чыгу һәм башка ташламалар да куелган. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.